Альберт Хәсәнов хикәясе. Шәп-шәп яратучы мәче. Аз гына кагылудан да җаны чыгарга торган бу мескен песи баласын безгә ике нәни кызчык китерде. Җәйге ял чорында алар әниләренә ияреп төзелешкә барганнар. Өйдә ялгызына гына күңелсез булыр дип, үзләре белән пескәйләрен дә алганнар. Аны гел кулда гына тотып булмый бит инде. Жүгереп уйнасын дип идәнгә төшергәннәр. Әтигесе жүгереп балконга чыккан да 4нче каттан аска очкан. Нык кына имгәнгән. Зур песиләрне Америкада 10нчы каттан да ташлап караганнар. Алар һәр чакны аякларына төшкәннәр, имгәнмәгәннәр дә. Берни булмаган. Ә бу пескәй әле бик яшь, берничә атналык кына шул. Бичараның бурыны канга каткан, ирене жарык, бер тәпиенә баса алмый. Кызганыч инде. Күрсәң җылап җибәрерлек. Бичараны менә шул хәлдә калдырдылар бездә. Ә безнең мунча яккан көн. Авыл җирендә шул бит инде ул. Табибка җөрү юк. Борыныңа томау төшсә дә, җиткереп торсаң да, билең кузгалса да, мунча ләүкәсе. Ләүкә, каен себеркесе барын да дәвалый. Җиңгәгез дә күп уйлап тормады, пескәйне үзебез белән шәп-шәпкә алып керде. Битен, колак артларында хуш исле сабын белән җудык, ләүкәгә салып шәп-шәп тә иттердек. Ни гаҗәп, башка чакны тәпие белән җуышкә басарга кыймаган песиебез шәп-шәпне ошатты бит әй. Яшь каен себеркесе белән аркасын чапканда, дөньясын онытып ята. Ник бер тавыш-тыны чыксын. Шәп-шәпнең шифасы тиеп, терелеп тә китте бу. Хәзер мунча яга башлау белән мияу, мияу дип аяк арасында бөтерлә башлый. Мунча ягасыз түгелме янәсе? Шәп-шәптән мине дә калдыра күрмәгез. Кая инде ул калдыру? Мунча өлгерү белән башта аны ләүкәгә менгерәбез. Гомумән бик игелекле пескәй булды ул. Соңгы вакытта ишәеп киткән идән асты халкы, ягъни җылтыр күз тычканнарны өйдән тәмам биздерде. Әле менә урманнан каен кисеп кайттым да, кышка себеркеләр бәйлим. Пескәй минем җанда. Себерке бәйләгәнемне бик зур диккать белән карап утыра. Әллә каян гына шунда кигәүннәр килеп чыга. Тешләмәкче булалар. Эш белән утырган кешегә комачау ясамагыз әле дип, пескәй нәни тәпиләре белән кизәнеп, минем яннан кигәүннәрне куа. Җанәсе миңа булыша. Сез Альберт Хәсәновның «Шәп-шәп яратучы мәче» дип исемләнгән хикәясен тыңладыгыз. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Аудиоязма audiokitaplar.com сайты тарафыннан әзерләнде.